Надеюсь, мені сөйлеулерімге все это загрузится. YouTube'қа тығып қараймын енді. Аллаға тапшырдық. Қайдадыр сразу ғафу өтінем, сұрайым. Қайдадыр нәрседе дұрыс сөйлемеген болсам, резко сөйлеген болсам, мен шын теге жүрегімнен сөйлеген барыбір білам. Нәрсе болса да. Чүнки мен сөйлемесем, башқасы сөйлей, башқасы сөйлемесе, кім сөйлей? Мына шундай хәл. Шуның үшін бізге кімгедір барып басырға керек. Иншаллах, бәлкім қашандыр мен де өзімді көрсетіп сөйлермін. Вақыты жеткәч, бәлкім мына шулай. Но теге мен өзімні ішімдәгені вис сөйлеймін енді. Меңе бір кім вопрос не задает, мен енді мына шул ишеткән әйберләремне, шул нәрселәрне тырышам енді сөйләргә, жеткезергә. Мына шундый хәл енді. Потому что күп кеше меңе әле мен Россиядә яшәгәндә дә әйткәннәр, блогер был. Мен әйттем, мен бит блогер түгел дә инде дидем. Но мына белмим инде. Әти мені өмір бойы фотограф болды. Әнкәй балалар бақшасында эшләде. Шулай итеп без простой теге хәзер бөтен җирдә прокручивается. Кара халык дип әйттеләр бит инде кайсыдыр башкорт брат. Кара халык дип аны мына Алла нәрсәкәй тыгып куйдылар. Шуның өчен бу дәүләттә яшәү бик авыр. Кол булып яшим дигәннәр булса, яшисез инде шулай терпилы булып. Если вы не хотите быть терпилыми, вы должны уже вставать. Мен больше призываю, чтобы это все шло через систему мировоззрения мусульманства, ислама, и чтобы это было миксом того, что мана безне неверующийлар и верующийлар бергә слились в этом, иншаллах, в бою, чтобы без бу урысны, бу явыз диктаторны дисә дә була инде, пакыш хайванны сүреп чыгарга тиешбез безне дәүләтләрдән. Ул дигәне Башкортстан, Татарстан ва башка милләт дәүләтләре. Менә безне Россия эчендә дигәнне, шул Россия дигән сүзне безгә югалтырга кирәк и расчленять итәргә кирәк. Кровь из нос. Чөнки без итмәсәк аны, безне балаларыбыз итәләме икән, юкмы икән, гарантия юк. Чөнки безне әле күтебез юк, үзебезне. Үзебез куркак, үзебездә дух юк, рух юк. Менә шул нәрсәне безгә ничектер күтәрергә кирәк ва берләшеп, бердәм булып, аякка басып тездән кол булмый, мин кол булмыйм дип чыгырга кирәк. Короче говоря, Мин шулай дип уйлыйм инде, теге сугыш итә торган булсак, без көрәшергә тиешбез. Чөнки сугышсыз бу нәрсәне, наверное, булардан ычкындырып булмас. Чөнки Башкортстаныбыз, Татарстаныбыз бай дәүләтләрдән, бай дәүләт булгач, безне талыйлар, безне булар мыскыллыйлар, издеваться итәләр бездән, мыскыл итеп, гомер буе безне телебезне югалттылар, мәктәпләр юк. Менә шул бүтән әйберләрне безгә ничектер проживать надо башыбызда и уже уйланып, җыенып, бүтәнебез группироваться итеп, без моны чыгарып бәргә тиешбез. Куркып утырып булмый. Без мужикмы, без ир кешеме, или без куркак куянлармы? Менә белмим инде, йомшаграк әйттем. Ну, сүгенеп тә әйтергә можно бу нәрсә моментта. Ну, бик теге нәрсәкәй плачевный состояниедә без инде без. Хоть нәрсә әйтегез, без бик плачевный поражение, пораженный дисә дә була инде. Бик теге стрёмный моментта без инде без, бик стрёмный. Шулай.